исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шәфигуллина. Бүгенге программада кимерүчеләр, кырыган агачлар һәм юллардагы чокырлар, җәен әлмәтләрне ниләр борчый? Татулыкта бәрәкәт, Баулыда яшәүче гаилә һәр эштә бердәм, кайнатмалар да ясый, экзотик үсемлекләр дә үстерә. Кызу узыш Әлмәттә триатлон буенча Россия чемпионы исеме өчен көрәштеләр. Подъездагы күселәр, юллардагы чокырлар һәм экология һәлакәт. Июль аенда халык контрольнәм шундый гаризалар белән мөрәҗәгать иткәннәр. Әлмәтләрне нәрсә борчый? Тулырак киләсе сюжетта. Тельман урамындагы 60-нчы йортта яшәүчеләрне подъездда көн күрүче кимерүчеләр куркуда тота. Халык сүзләренчә, проблема буенча берничә тапкыр мөрәҗәгатьләр калдырылган һәм июль башында янә бер гариза барлыкка килгән. Аны 2 кеше хуплаган. Татарстан экология һәм табигый байлыклар министрлыгыннан җавап 26 көннән соң килә. Анда әлеге фактлар контроль күзәтчелек чараларын үткәрү өчен нигез булып тормый. Шуңа бәйле рәвештә беренче поселок идарәче компаниясенә мәҗбүри санитар-эпидемиологик таләпләрне бозуга юл куймау турында кисәтү белдерелгән диелә. Идарәче компанияга мөрәҗәгать иткәннән соң ай дәвамында проблема хәл ителергә тиеш. Шулай булмасам, халык Роспотребнадзорга яки дәүләт торак инспекциясенә мөрәҗәгать итә ала. Заявкага хәл ителде статусы бирелгән, тик подъездда чакырылмаган кунаклар белән проблема чыннан да хәл ителгәнме, әлегә билгесез. Саулык паркына килүчеләр исә агачлар өчен борчыла. Аларның сүзләренчә, 11 нарат һәм 2 кайын кырган, гаризаны 2 кеше хуплаган. Җавап 10 көннән соң килә. Шәһәр башкарма комитеты агачларны кисәргә планлаштырган. Кыры агачлар күрәсең чыннан да байтак, чөнки эшләрне башкаруга контроль срокны 2024 елга кадәр үк билгеләгәннәр. Ойның иң киң таралган гаризаның да вакыт белән бәйле проблемалары бар. Аны 18 кеше хуплаган. Ринат Галеев урамындагы 23-нче йорт ишек алдындагы чокырларны һаман ямый алмыйлар. Гариза әлегә җавапсыз, әмма аның статусы эштә санала. Шәһәр үзәгендә Заслонов, Ленин урамнары киселешендә дә охшаш проблема күзәтелә. Тик төзексезлекләрдән велосипедчылар зарлана. Гаризаны 7 кеше хуплаган, аның да статусы эштә. Bir ай эчендә халык 440 гариза калдырган, аларның 127-се хәл ителгән, 71-е эштә. 204 гаризаның статусы планлаштырылган, 36-сы мотивлаштырылган, баш тарту алган. Зәй шәһәре Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшинны кабул итте. Эшлекле сәфәр белән килгән кунак иҗтимагый объектларны карап чыкты. Адилә Борханова дәвам итә. Зәйгә эшлекле визит белән Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин килде. Эш сәфәре барышында ул Якты Коңгыз балалар бакчасында баручы капиталь төзекләндерү эшләре белән танышты. 52 ел элек төзелгән бакча мәгариф объектларын капиталь төзекләндерү республика программасы буенча яңартылды. Хәзерге көндә исә бинаны тышкы яктан заманчалаштыру эше бара. Айдар Метшинны Эчке эшләр бүлегенең административ бинасындагы төзелеш эшләре барышы белән дә таныштырдылар. Проще сказать, все кроме ГАИ. Да. ГАИ у нас отдельное здание, потому что требуется территория для осмотра транспортных средств. А прокуратура... Они отдельно у нас. Биредә вакытлыча тоту изоляторы корпусы да булдырылган, эш заманча таләпләр нигезендә федераль бюджет исәбеннән башкарыла. Төзелеш барышы белән танышудан тыш, депутат белән Эчке эшләр бүлегендә кадрлар мәсьәләсе буенча да сөйләштеләр. Эш сәфәре вакытында шулай ук Айдар Метшин шәһәребезнең 4-нче микрорайонында төзелеп килүче 24 фатирлы йортны да карады. Тут у нас по градостроительному плану 12 таких домов предусмотрено. При необходимости даже, значит, садик даже предусмотрен здесь, если как такой необходимость будет. Это город, да? Это город. Йорт социаль ипотека программасы буенча 2019 елда төзелә башлады. Быел аны исә файдалануга тапшыру планга куелган. Хәзерге көндә бинаның эчке өлеше җиһазландырыла. Зәй республикада икътисади яктан көчле район җитәкчелеге дә эшлекле. Шуңа да һәр планлаштырылган эшнең үз вакытында башкарыласына шигем юк, диде ул гомуми бәя биреп. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре. Гаепләү нәтиҗәсен укуга гына да 2 сәгать вакыт таләп ителде. Әлмәт шәһәр судында мошенниклык турында эш каралды. Хөкем ителүчегә 89 эпизод буенча гаеп белдерелгән. Суд процессы әле башланды гына.
Гаепләнүченең җинаятьчел тарихы узган ел башлана. Нәкъ шул вакытта ул нефть объектларын ремонтлау һәм хезмәт күрсәтү белән шөгыльләнүче фирма җитәкчесе урынбасары буларак насос-компрессор трубаларын тиешле урынга илтү буенча җаваплылыкны үз өстенә ала. Ләкин трубалар тимер кабул итү пунктына җибәрелә. Суд каршында барлык гаепләү эпизодларын уку өчен прокурорга 2 сәгать вакыт кирәк була. Гаепләнүченең гамәлләре җинаять кодексының үз хезмәт вазифасыннан файдаланып, аеруча зур күләмдә мошенниклык кылу маддәсенең 3 һәм 4 өлешләренә туры килә. 3 өлеш буенча җинаять уртача авырлыктагы категорияга керә һәм хөкем ителүчегә 6 елга ирегеннән мәхрүм ителү куркынычы яны. 4-нчесе исә авыр җинаять, җәза 10 елга кадәр бирелә. Хөкем ителүче элек тә шундый ук маддә буенча җаваплылыкка тартылган. Ул чакта ир-ат шартлы срок белән генә котылып калган. Бу юлы ул 89 җинаять эпизодында гаепләнә. Шәһәрнең 2 ире нефть компаниясе хезмәткәрләре аның гамәлләреннән зыян күргән һәр очракны исәпләп чыгарган. Ир-ат 37 миллион сумнан артык суммага НКТ трубаларын урлауда гаепләнә. Җинаять эше 2 томга сыеша һәм аны карауга 5 августта янә керешәчәкләр. Җәйнең иң кызган мәле. Бакчаларда җиләк-җимешләр, яшелчәләр өлгереп килә. Хуҗабикәләр кышкылыкка кайнатмалар, компот, салатлар ясауга кереште. Болуда шундый ханым белән Айгөл Хөсәенова танышып кайтты. Я сейчас вот заложила крыжовник, кружочки апельсина, дольку лимона. Менә шулай ел сайын төрле җимешләрдән компотлар әзерли Илмира ханым. Бакчаларында әлегә бар җимешләрдә өлгереп җитмәгән. Шуңа да ул башта базардан алып кайтып иң тәмле абрикос, нектарин, слива кебек җимешләрдән компотлар ясый. Һәр компотка апельсин салырга ярата Илмира ханым. Алай тәмлерәк була ди ул. Ул безгә джемда ясап күрсәтте. Аның составында нектарин, 1-2 бүлем апельсин һәм тәминчә шикәр комы бар. Әлеге джемны кайнатып алсаң да була. Ә хуҗабикә аны күбесенчә суыткычта саклый. На зиму заготовки я делаю, конечно, очень много. Это и из ягод, из фруктов. Кышкылыкка җиләк-җимешләрдән, яшелчәләрдән банкалар бик күп ябам. Нинди нигъмәтләр бар, барысын да эшләргә тырышам. Суыткычка яшел суган, укроп, җиләкләр, шикәргә генә булгатып төрле җимешләр куям. Яшелчәләрдән лечо, аджика, кетчуп ясыйм, помидорлар, кыярлар тозлыйм. Лечи из перца, из огурцов, соленые помидоры, огурцы. Ел сайын Илмира ханым 50 банкага якын компот яба. Компоты я делаю с детства. Не знаю, я сама, конечно. Мин компотларны бала чактан ук ясый беләм. Мин әбием белән яшәдем. Ул минем яшелчәләрдән бик тәмле салатлар ясыйды. Яшь чагымнан ук миңа кышкылыкка банкалар ясау бик ошыйды. Елдан-ел яңа рецептлар килеп чыгып кына тора. Һәр кайсын ясап карыйсы килә. Новые рецепты, все что-то лучше, что-то сами придумывали. Галиуллинар гаиләсе һәр эшне бергә башкарып чыгарырга өйрәнгән. Тормыш иптәше балалары Илмира ханымның уң куллары. Алар әниләре, әбиләр ясаган һәр ризыкны яратып ашыйлар. Илмира инде безнең хатын бик оста куллы. Аның бик тәмле инде компотлары, кышкыны бит инде без шулай бәйрәмнәрдә, кунаклар килгәч, туган көннәрдә инде ашабыз, тәмләп эчәбез инде. Аның салатлары да бик тәмле була. Шулай яратабыз. Рәхмәт анарга. Галиуллинарның ямьле бакчалары бик күп төрле җимеш агачлары, яшелчәләр белән тулган. Биредә күңелең нәрсә тели, шуны тәмләп карарга мөмкин булачак. Тик әлегә бераз җитешеп бетмәгән. Тиздән һәрберсе хуҗаларны җимешләре белән сөендерер. Хуҗаларның бар җәе кечкенә генә кухняда уза. Биредә алар кышкылыкка банкалар ябалар, төрле тәмле ризыклар әзерлиләр. Яшелчә җимеш бакчасыннан кала уңган бар яклап булган гаиләнең йорт алдына исен китәрлек. Онда нинди генә төрле чәчәкләр үсми. Барысы да күзнең явын алып торалар. Әле Галиуллинар безнең якларда үсми торган экзотик үсемлек ананасны да үстереп карарга булганнар. Аны алар 2019 елда Таиландка ял итәргә баргач алып кайтканнар. Февраль айында где-то ул безнең карыбыз чыга башлады моны. Шулай итеп чәчкә атып ананас та килеп чыкты. Шундый үтеп ул моторы гына бәләкәй генә булса да шундый бик шәп ананас кызыклы, нык кызыклы. Монда шулай ананас үстереп чыккач бик әйбәт инде. Мул уңышлы җәй дәвам итә. Димәк, хуҗабикәләрне алда әле бик күп эшләр көтә дигән сүз. Айгөл Хөсәенова, Артем Артемьев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Узган ял көннәрендә Әлмәт супер узыш үзәгенә үрелде. Хәвәскәрләр һәм титуллы спортчылар үзләрен триатлонда сынады. Шәһәр күленә илнең 23 төбәгеннән 700-гә якын атлет җыелды. Җиңүне кем яулады һәм катнашучылар трассаны ничек бәяли?
Узышның кызган мәлем студ дистанциясында иратлар арасында триатлон буенча Россия чемпионы исеме өчен көрәш бара. 39 иң көчле спортчы 1,5 километр йөзде. Бер нинди ялсыз триатлетлар йөзү башлыклары һәм күзлекләрен салып тиз генә велосипедларга утыра. Егетләргә 40 километр ара үтәргә туры киләчәк. Узышның соңгы һәм иң киеренке этабы йөгерү. Спортчыларны финал һәм чемпион исеменнән 10 километр айырып тора. Чемпион исеме өчен көрәштә Григорий Антипов җиңде. 1 сәгать 49 минут 7 секунд. Григорий Антипов дистанцияны шундый нәтиҗә белән узды. Ул Россия чемпионы титулын инде 3нче тапкыр яклый. Дмитрий Полянский 2нче урынга лаек булды. Бронза Илья Прословка эләкте. Хатын-кызлар арасында узышта Мәскәү кызы Диана Исакова чемпион булды. Кыз 12 ел йөзү белән шөгыльләнә. Ул спорт мастеры. Триатлонга исә 3 ел элек килгән. Россия чемпионы титулын кыз 1нче тапкыр яулый. Аның сүзләренчә, җиңәргә трассаның таныш булуы, уңайлы һава торышы һәм тамашачылар ярдәм иткән. Кичкенә спортчылар да Әлмәт Тимир Kids триатлон кысаларында 500 метр дистанциягә чыкты. Ярышларның рәсми ачылышы Россия триатлон федерациясенең беренче вице-президенты Олеся Заволокина катнашында узды. Район башлыгына триатлон үсешенә 2 миллион 400 мең сумлык грант тапшырылды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрләрдә хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар кабат очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.